Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләр! Бүген без сезгә Кукмара районы Зур Сәрдек авылыннан сәламнәр юллыйбыз. Инде сезнең барчагызга да үзебезнең якларда гына, безнең авылда гына иң кадерле, иң мәртәбәле кунакларга әзерләнә торган ашыбыз борай бәлеше турында сөйләп китәсебез килә. Инде сезне эш барышы белән дә таныштырып китәрбез. Менә бер бәлеш өчен инде без алабыз 3-4 стакан ярма, борай ярмасы, русчасы полба дип атала. Беренче эш итеп шушы ярманы 4-5 кат салкын суда чайкыйбыз. Аннан соң инде бер 40 минутлап аны бүрттерәбез. Ул безнең ныграк ярма булганга инде дөгедән озаграк бүртә, шуның өчен аны бер 40 минутлап бүрттерәбез. 4 стакан э, ярмага инде тәменчә тозын да салып пешерәбез. Дөге бәлешләре әзерләгәндә бит инде ул дөге яңадан да юыла, шуңа күрә анда әле без курыкмыйча э, тозны салсак, инде монда без э, чамасы белән генә тәменчә генә тоз алына. Инде менә борай Ярмабыз әзер, хәзер эчлекне ясауга керешәбез. Беренче итеп без менә аңа тавык итен салабыз. Тавыкның майлы җирләреннән инде әйтеп киткән идем бит алына дидек. Менә тавык ите салабыз һәм шулай ук үрдәк каз итеннән тәмле бит безнең очракта менә без бүген аны каз итеннән пешерәбез. Каз итен, тавык итен салдык. Шуны әйбәтләп болгатып барабыз. Инде хәзер суган салабыз. 3-4 баш суганны вак итеп кенә шакмаклап турыйбыз дагын, эчлегебезгә салабыз. Шулай ук борай бәлеше суганны да ярата. Инде тәменчә тоз, борыч салабыз. Инде чама белән генә борыч сибәбез. Менә инде безнең эчлегебез әзер. Инде һәр хуҗабикә үзе үзенчә ясыйдыр бәлеш камырын. Менә без инде үзебезчә ясадык. Бәлеш камыры өчен алабыз 2 аш кашыгы э, йорт каймагы, 2 аш кашыгы кибет каймагы, бер аш чүмече кайнар су, 2 аш кашыгы сыек май, тәменчә тоз, бераз гына песок та салып җибәрәбез. Инде майлырак камыр бит, нык, нык булсын дип, камырны нык итә дип, бер йомырка сытабыз. Инде кирәгенчә он салып, менә хәзер камырыбызны әзерлибез. Камырыбыз әзер. Инде җәябез камырыбызны. Табаны майладык. Борай бәлеше турында да берничә сүз әйтеп китәсе килә. Бик киң таралган ризык тимәсе әле безнең бу яклар, безнең якларда. Күбрәк инде бөтен кеше шул ит бәлеше, бәрәңгеле бәлешне, дөгеле бәлешне пешерсәк, э, бу әле безнең менә шул сирәгрәк пешерелә торган Кадерле, затлы кунакларыбызга гына әзерләнә торган ризык. Безнең камырыбыз әзер, күреп торасыз. Аны бик калын итеп җәймибез. Юка гына итсәң, бәлешнең камыры уалып, шундый тәмле булып тора. Бәлешнең эчлеген салабыз. Күреп торасыз. Инде алда да әйтеп үттек, менә бу безнең борай бәлеше майны күп ярата дип, шуңа күрә инде менә нинди генә майлы ит булса дагын, яңадан аңа өстәмә без аңа менә шулай э, һәрбер кат саен сыер мае дагын батырып барабыз әле. Менә шулай бик тәмле була. Инде татар халкының теге бик матур әйтеме дә бар бит инде, май ботканы бозмый дип, борай бәлешендә бөтенләй дә бозмый менә әле. Тагы бер җаваплы моментына килеп җиттек бәлешнең инде менә шушылай бөрәбез хәзер. Бәлешнең кырыйларын күтәртәбез. Кырыйларын күтәрәбез. Алып калган идек бит инде әз генә камырыбызны. Ансы безнең инде бәлешнең капкачына дип йөртәбез. Менә инде хәзер бәлешнең өстенә капкачын каплап, бергә камырларны тоташтырабыз. Инде хәзер безнең бәлешебезнең иң ахыргы эш процессы дисәк тә була. Менә шушылай иттереп, матур иттереп үрәбез бәлешне. Инде бәлешебез күрәсез әзер. Соңгы эш итеп менә без аның капкач э, капкачын куябыз дисәк тә була. Соңыннанрак инде кайбер кеше шулпалар да өсти инде менә шушы ачабыз дагын. Э, без без өстәмибез, майны күп итеп салдык. Күп кеше инде те кирәк, теләгән кешеләр шушыны ачып, майлы шулпа да салсаң да була. Э, соңгы эш итеп без аны хәзер 180-200 э, градуслы пичтә бер 2 сәгать, 2 сәгать ярымга озатабыз. Бәлешебез пеште, әзер. Инде әйдәгез пичтән бәлешне алабыз. Тәмле исләре өйләргә таралды. Менә нихәтле генә май салсак та, ул үзенә майны йотып бара диебез инде без. Моңа менә күпме генә май салсаң да, һич кенә дә артык булмый. Инде итнең дәген каз, үрдәк итләреннән э, ясалган бәлеш күбрәк тәмле чыга. Э, безнең очракта без әле менә тавык итенең дә майлы итләрен кушып җибәрдек. Ясаганда инде яңадан өстәмә әле сыер мае да кушып ясыйбыз.